Шешек кебек матур бит ул туган тел, гөлләр, гөлләмәләр бизәп торган тел. Шагыйрә, филолог һәм туган тел укытучысы Рәзинә Мөхияр сүзләре белән тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Ул туган телләрне популярлаштыручыларга һәм укытучыларга багышланачак. Туган телгә мәхәббәт. Укытучылар арасында туган тел белемчесе кем булды? Безнең максат телне өйрәтү, телгә мәхәббәт тәрбияләү, аны хөрмәт итәргә өйрәтү. Шул телдә сөйләшү, телне саклау, тел аша милләтне саклау һәм милләт аша гомумән иминлек булдыру. Максат бик зур. Әй ир-егетләр, ират укытучылары өчен гадәти булмаган нинди бәйге оештырганнар? Biz yüzerlep balаны konkurslarga әзерлейбез, spektakller урысчада, татарчада, отрывкалар куябыз, конкурсларга җибәрәбез, тел буенча, татар теле буенча, урыс балаларында өйрәтәбез. Ә менә бүген килдек без, бүген килдек тел сагында ир-егетләр дигән конкурска. Татарча акцент. Нинди популяр ролик татар теле серләрен ачты. Рус телле балаларны татар теле белән ничек кызыксындырырга? Бу хакта Бөтен Россия туган тел укытучылары бәйгесендә җиңүче белә. Бәйге педагогларны республика районнарыннан һәм дә илнең башка төбәкләреннән дә җыйды. Аларның барысында туган телгә мәхәббәт берләштерә. Укучылары белемнәрен тормыш буе куллана алырлык итеп белем бирә. Бәйгенең йомгаклау этабында 50 укытучы катнашты. Алар арасында татар, рус, чуаш, мордва, мари телләре укытучылары бар. Чара ничек узды? Гран-прины кем яулады? Гөлия Насыйбуллина сөйләп. Все еще поднимаются, давайте мы создадим такую энергичную поддержку им. Казан шәһәренең туризм академиясында туган тел укытучыларының алдынгылары җыелган. Чөнки монда Бөтен Россия туган тел конкурсының җиңүчеләрен билгелиләр. Конкурста катнашучылар моңа кадәр читтән торып катнашу этабында сайлап алынды. Аңа Татарстаннан һәм Россиянең башка төбәкләреннән барысы 78 туган тел һәм әдәбият укытучысы гариза биргән иде. Безнең максат телне өйрәтү, телгә мәхәббәт тәрбияләү, аны хөрмәт итәргә өйрәтү. Шул телдә сөйләшү, телне саклау, тел аша милләтне саклау һәм милләт аша гомумән иминлек булдыру. Максат бик зур. Бу конкурс 2012 елдан бирле республикада телләрне өйрәнү һәм үстерү программасын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелә. Чараның бурычы булып өстәвенә туган тел укытучыларының статусын күтәрү, педагогик тәҗрибәне һәм һөнәри осталыкны тарату тора. Катнашучыларның географиясе елдан-ел киңәя бара. Россия регионнарынан укытучылар, шулай безнең ел саен бик көчле укытучыларыбыз киләләр. Башкортстан, Пермь крайынан да киләләр, Оренбург, Ульян, Пенза өлкәләреннән, Самара һәм башка регионнардан. 2 көн дәвамында барлыгы 50 укытучы төрле темаларга мастер-класслар күрсәттеләр. Бу жюрига аларның осталык дәрәҗәсен, белем һәм тәҗрибә дәрәҗәсен билгеләргә ярдәм итә. Укытучылар төрле телләрдә чыгыш ясыйлар. Бүгенге бәйгедә безнең катнашалар туган татар теле укытучылары, рус теле, родной русский дибез шулай бит, чуаш, мари, удмурт һәм мордва теленең эрзя теленнән безнең укытучылар катнаша. Мондый чара укытучыларга бер-берсе белән тәҗрибә уртаклашырга һәм яңа ысулларны киләчәктә үз эшләрендә кулланырга мөмкинлек бирә. Өстәвенә укытучылар заман белән бергә атларга тырышалар һәм моны презентация эшләрендә күрсәтәләр. Мастер-класс эшчәнлегендә мин дистанцион укыту технологияләрен күрсәтәчәкмен, социаль челтәрләргә тукталачакмын, дистанцион платформаларга тукталачакмын һәм инде шундый яңа алымнарга. Конкурсның җиңүчеләре арасында Яршаллының 37-нче мәктәбенең татар теле укытучысы Ильвина Бикинина, Бөектауның 4-нче мәктәбенең рус теле укытучысы Илмира Әхмәтҗанова, Чүпрәле районының Дементьев исемендәге Үби мәктәбенең чуваш теле укытучысы Надежда Сердцева һәм Башкортстанның Бурай авылының 2-нче гимназиясының татар теле укытучысы Әлфия Әсләмова. Конкурсның гран-прин Азнакайның 7-нче мәктәбенең татар теле укытучысы Гөлнар Шакировага тапшырдылар. Гомумән алганда укытучылар конкурска югары әзерлек дәрәҗәсен күрсәттеләр. Алар тарафыннан зур сыйфатлы эш алып барылган. Мастер-классу мне помогли, коллектив Убеевской школы. Мастер-класска әзерләнергә миңа Уби мәктәбенең коллективы, безнең мәктәп укучылары һәм Чүпрәле районының мәгариф бүлеге коллективы ярдәм итте. Мин моның өчен барсына да рәхмәтлемен.
Җиңүчеләрне бүләкләү вакытында мондый чараларның мөһимлеген билгеләделәр. Бу телгә мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияли. Укытучылар аралашып, фикер алышалар, осталыкларын арттыралар. Аннан соң телгә карата мәхәббәтне укучыларына тапшыралар. Ахыр чиктә мондый чаралар телләрнең барлык төрлелеген саклап калуга ярдәм итә. Чөнки телләрнең һәм мәдәниятләрнең төрлелеге илнең чын байлыгы. Тел сагында ир егетләр. Үзенчәлекле турнир Казанның 187-нче күп профильле лицейында узды. Фәннәрне татар телендә укытучы иратларны җыйды. Инде берничә ел бу педагогик уен шәһәр мәгариф идарәсе тарафыннан үткәрелә. Оештыручылар сүзләреннән чыгып, бәйге татар теленең абруен, аннан да мөһиме, педагог һөнәрендә ират укытучыларның абруен күтәрергә тиеш. Ел сайын уенда 100-гә кадәр якын укытучы катнаша. Быелгы уенны туган тел һәм халык бердәмлеге елына багышладылар. Мәрсилә Искәндәрова турнирның ничек узганын күрде. Казанның ир-ат укытучылары бер сәхнәдә. Алар барысы да татар милләтеннән, туган теле өчен җан атучылар. Казан федераль университетының татар әдәбияты кафедрасы мөдире. Үзләренең тәҗрибәләре белән бүлешеп, төрле яктан көч сынаша торган татар телендә фән укытучы егетләр өчен тел сагында ир егетләр педагогик уены бу. Педагогик уенда ел сайын 100-гә якын укытучы катнаша, быелгы уен исә туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган. Biz yüzerlep balаны konkurslarga әзерлейбез, спектакльләр урысчада, татарчада, отрывкалар куябыз, конкурсларга җибәрәбез, тел буенча, татар теле буенча урыс балаларында өйрәтәбез. Менә бүген килдек без, бүген килдек тел сагында ир егетләр дигән конкурска. Без былтыр бу конкурс безнең мәктәптә булган иде. Безнең мәктәптә булды, без Совет районыннан катнашкан егетләрне күрдек, башка райондагыларны. Уен педагоглар арасында креатив иҗади мөхит булдыруга, педагогларның һөнәри белемнәрен камилләштерүгә һәм аларның киләчәктә һөнәри үсешен стимуллаштыруга, һөнәри элемтәләрне ныгытуга, иң мөһиме, татар теле һәм әдәбиятының абруен күтәрүгә юнәлтелгән. Әнә бит милләт җанлы ир-егет укытучылар туган телебездә җырлар җырлыйлар, шигырьләр сөйлиләр, спектакльдән үзлек күрсәтергә дә ашкынып торалар. Укытучы егетләрнең берсе Алгиз Файзуллин, ул Татарстанның атказанган артисты. Шул ук вакытта хореография коллективы алып бара. Укучыларда милли сәнгать хисен уяту аның өчен зур дәрәҗә. Балалар белән эшләү бик кызыклы, бик күңелле, алар белән алар үзләренең дөньясы, аларны аңларга кирәк, алар белән уртак тел табарга кирәк. Барсында без эшләргә тырышабыз, бүтән мөмкинлекләрен тудырырга тырышабыз балаларга. Бу конкурска инде без теләп катнашабыз, бик теләп ризалык бирдек барыбызда, барлык укытучыларыбызда. Инде телне сакламасак, кем сакларга, без сакламасак телне кем сакларга тиеш дип, шундый фикердә бөтенебездә. Чарада барлыгы 4 команда көч сынашты. Әлеге егетләрнең барысында туган тел өчен янып тору берләштерә дә инде. Конкурсның беренче этабы үзең белән таныштырудан гыйбарәт иде. Һәр командадагы егетләр дә үзләрен чын укытучылар, чын милләтчеләр, иҗат әһелләре буларак күрсәтте. Берсен алып, берсен куя торган да түгел. Жюрилар ничек кенә бәяләп бетерер икән. Безнең чынлап та мәктәптә ир-егетләр саны шактый аз. Менә аларның ир-егетләрнең мәктәптә нинди роль уйнаганнарын күрсәтүе дә мөһим. Аларның татар телендә төрле предметлардан белемне тирән итеп биреп булганлыгын күрсәтүләре дә мөһим. Һәм шул ук вакытта физик укытучысы, тарих укытучысы, яисә математик укытучысының ни дәрәҗәдә татар мәдәниятына, татар дөньясына якын килеп, укучыларны шушы юлдан алып кирип китү мөмкинлеге бар икән күрсәтү ягыннан да бик мөһим конкурс менә бу. Икенче турда егетләрнең татар милләте тарихы ягыннан булган белемнәрен сынадылар. Алып баручы сорауны укып бетергәнендә көтми, шундук җавап биреп барды егетләр. Чыннан да берсеннән-берсе акыллы, милләт җанлы, укымышлы икәннәре ассызыкланды. Киләсе тур спектакльдән үзек күрсәтү. 20 минут вакыт эчендә егетләр актерлык сәләтен аша алырга тиеш иде. Айзирәк Садыйковның бары тик татар телендә генә белем бирә торган гимназиядә эшләү зур хыялы булган. Максатларына ирешеп, бүгенге көндә рәхәтләнеп, туган телендә дәресләр алып бара. Аның фикеренчә, балаларда туган теленгә мәхәббәт уята алу үзе бер бәхет. Кичкенәдән сәхнәгә, шундай җырга, моңга, ничектер уен коралларына хирыслыгым булгачтан инде бу конкурс аеруча күңелемә якын килде. Чөнки бу конкурста һәр укытучы үзен иҗади яктан аша ала. Әйткәнемчә, менә
һәр дәрескә инде укытучы ничектер сәхнәгә чыккан кебек, аерым бер дулкынлану белән керә, чөнки һәрбер балага белем бирү белән бер рәттән әле тәрбия дә шушындый теманың инде дөньяга шушындый бәйлелеген дә аңлатып бирә белергә кирәк. Нәкъ менә ир-атларның милли мәгариф белән шөгыльләнүе зур шатлык, димәк, илебезнең киләчәге булачак. Әлеге проектның идея авторы Казан башкарма комитетының милли мәгариф бүлеге методисты Раиф Зиннәтуллин. Укытучыларны берләштергән, татар телен саклауда нәтиҗәле алым булган чара кирәк дип ул күптән уйлап йөргән. Татар егете ел укытучысы бәйгеләрен дә кабатламаска тиеш иде ул. Һәм менә тел сагында ир-егетләр чынлап та үзенчәлекле, күңелле, мәгънәле бәйрәм булды. Татарларда ни өчен шундый акцент? Әлбәттә, проект авторлары бу сорауга җавап эзләде. Фонетика серләрен Нияз Рахман кызыклы тәнәфес рубрикасында ачар. Һәр атна саен ул интернетта белем дөньясыннан кызыклы яңалыклар эзли. Рәхим итеп карагыз. Исәнмесез, урамда яз, тамчы тама һәм инде ниһаять табигать йокыдан уяна. Басулар кардан арына гөрләвекләр ага боз китәр вакытта җитә. Бу кызыклы тәнәфес рубрикасы һәм алдагы минутларны бергәләп үткәрик. Боз китү дигәннән Украинада инде ул кузгалган, елгалар боздан арынган чорда үз башларына бәла эзләүчеләр дә арта бара бит ул. Киевтә, мәсәлән, 11 яшьлек малай боз өстендә кала. Әлеге видеодан күренгәнчә, су өстендә боз утыраулары бик аз. Шулай йөзеп барган малайны балыкчылар күреп ала һәм кармак ярдәмендә тартып китерә. Менә бит, балык кына түгел, хәтта малайны да ләктерә ул өчен балыкчылар. Хорошая рыба. Коткару дигәннән тагын бер кызыклы вакыйга безне Бөек Британияга алып китә. Биредә 11 яшьлек Лиам Эпс исемле мәктәп укучысы 94 яшьлек бер әбине үлемнән коткара. Малай көн саен бу ханымга гәҗит китерә торган була. Тик менә көннәрдән бер көнне ишек төбеннән гәҗитне алучы булмый. Малай шунда ук бу хакта әнисенә хәбәр итә һәм махсус хезмәт вәкилләрен аякка бастыра. Күршеләре белән берлектә ишекне ачалар. Әби чыннан да егылган була, аяклары имгәнгән һәм аның хәлсез килеш табалар. Менә бит игътибарлык бер кайчан да комача үтми ул. Вы поступили как настоящий мужчина. Перестань, я поступил как нормальный мужчина. Защищать и принимать решения – это мужская обязанность, это нормально. Уеннан уймак чыккан Дагыстан мәктәпләренең берсендә тормыш иминлеге дәресендә укытучы гранатаны ничек итеп сүтәргә кирәк булганын аңлата. Тик менә бу ярышларга әзерләнү аздан гына фаҗига белән тамамланмый. Гранатаны сүткәндә 36 яшьлек укытучы шылт иткән тавыш ишетә һәм снарядның муляж түгеле чын булганын аңлап ала. Нәтиҗәдә балаларга аркасы белән борылып, аны кулы белән каплап, иченә кыса. Граната шартлый һәм укытучы бармакларын югалта. Бәхеткә балалар зыян күрми. Татар теле кая гына булсын, ул популяр булырга тиеш. Иң мөһиме мәгълүматны кызык һәм мавыктыргыч итеп бирергә кирәк. Мисал өчен, әлбәттә дип аталган яңа проект. Әлеге чыгарылышта ул шунысы белән кызыклы, монда татарның ни өчен акцент белән сөйләшүләре һәм сүзләрнең ничек әйтелеше хакында аңлаталар. Кызык бит, сез дә карап карагыз әле. Буквой «В» в татарском обозначается звук «У». Буквой «Ы» короткая «Э». Буквой «О» в татарском обозначается «Э». Вместо «Ц», который на самом деле состоит из «Т» и «С», татары говорят «С». Например, акцент. Данир Сабиров Инстаграмда нәрсәләр генә уйлап тапмый һәм күрсәтми. Пародия, кызыклы номерлар, хәтта үзенең балаларында роликларында актив катнаштыра. Менә улы кызы Мәрьям белән супер хит-парад ясаганнар. Ретро җырлар һәм уен кораллары белән менә дигән номер килеп чыккан. Инде иртәгә ул концертларында кулланырга да мөмкин. Күрмәгән булсагыз, сез дә карап китегез әле. Бу атнада менә шулар иде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Исегезгә төшерәбез, социаль челтәрләрдә үз аккаунтларыбыз бар. Керегез, комментарийлар, яңалыклар калдырыгыз. 6да белгән ана телен 60та да онытмас ди татар мәкален. Тамырларыгызны, туган телегезне онытмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр.